Сәлем, Азилә. Нәрсә укыйсың? Менә, кызыклы мәгълүмат таптым әле. Көмешнең Гырау газетында. Мин аны үзем дә бик яратып укыйм. Шуңа күрә атна саен өйдәге почтага яздырам. Кызыклы тәкъдим? Миңа да язылырга кирәк аңа, дип уйлап торам әле. Кара әле, Азилә почтага Көмешнең Гырау газетына язылырга килгән бит. Менә шакатырлык хәл булган. Көмешнең Гырау газетына яздырасың менә. Көмеш кыңгырау кызыклы мәгълүматлы гәзит. Сезнең гәзит дуслар. Гәзиткә Татарстан һәм Россия төбәкләрендә урнашкан Россия почтасы аша язылырга мөмкин. Язылу индексы P2370 сезнең экраннарда билгеләнгән. Әйдә дуслар, бергә язылыйк әле.